Сөргенлек корбаннарының рухына багышлап, кырымтатар шагыйре Диләвер Османның «Мәзарлыклар» шигыре. Каберләр. Әҗәл ул кемгә дә бер килә, һәм гүргә иңәчәк җәсәтләр, соңгы туй киләчәк, җитәчәк, һәм артта калачак хәсрәтләр. Каберләр күкләргә бакканнар, зиратта тып-тыныч, бар тик шом, янәшә каберләр әйтерсең, төннәрен сөйләшә шыпыртын. Бу җирдә үсмидер тал тирәк, каберләр комлы чүл эчендә, күкләрдә чайкалды йолдызлар, туфаннар куптылар эчемдә, хәсрәтнең бар микән чикләре, ком чүле эчендә каберләр. Ачлыктан, суыктан, хастадан чит җирдә гүрләргә кергәннәр. Кемнәрнең әткәсе, әнкәсе, кемнәрнең баласы биредә, кайнар ком өстенә күзләрдән күпме яшь түгелгән бу җирдә. Комлы чүл эчендә каберләр, язмышлар һай авыр, һай ачы. Кемнәр соң аларны кадерләр? Бар микән аларга догачы?